Сембер Ульяновск татарларына кунакка килгән һәр кеше мондагы татар тормышы белән танышуны татар мәдәният үзәгеннән башлый. Бу юлы да искәрмә булмады. Үзәк каршындагы Кылгали һәйкәленә чәчәкләр куйганнан соң кунаклар мәдәни үзәккә узып, аның эшчәнлеге, бирдә эшләүче дистәдән артык иҗат коллективлары һәм музей экспонатлары белән таныштылар. Үзәк директоры Рамиля Сафина аларны кызыксындырган бик күп санлы сорауларга җавап бирде. Урама фольклор ансамбле кызлары үз җырларын бүләк итте. Йораклардан килгән кунаклар көндезге өйлә намазын укырга әле шәһәрдә күптән түгел генә ачылган Ак мәчеткә килделәр. Бу мәчетнең зур заллары берничә йөз кешене сыйдыра. Бирдә ел дәвамында гарәп телендә укырга, язарга өйрәнү һәм Коръән уку буенча якшәмбе мәктәпләре эшләп килә. Һәр атна сайын диярлек дини аш мәҗлесләре, никахлар узып тора. Кунакларның чираттагы тукталышы Ульяновскида йорт җиһазларын җитештерү буенча эшләүче Ирек Гадиевның фабрикасында булдылар. Әлеге фабрикада 500дән артык кеше хезмәт итә. Монда эшләнгән мебельне Россиядә генә түгел, якын чит илләрдә дә күрергә була. Араларга була моннан, направление бик шагы детский садлар, анда өйрәтү балаларны дини юлына бастыру, мәдрәсә да бик шагы техникалар, техникаларны аңлаттылар. Яхшы база сездә, сельхозтехниканы импортларга, советскийлар да бар. Өлкәнең актив җәмәгать эшлеклесе бик зур хәйрия эшчәнлеге алып баручы Руслан Кантемиров фирмасы алу хуҗалыгы өчен техника, аларны ремонтлау һәм запас частар җитештерү белән дә шөгыльләнә. Тимер фирмасы авыл хуҗалыгында эшләүче механизаторларны яңа заманча техникага укыту эшчәнлегендә җайга салган. Монысы инде шәһәрнең Биләр мәдрәсәсе. Кайчандыр балалар бакчасы булган әлеге ташландык бинаны өлкәнең диния нәзарәте үз карамагына ала һәм мәдрәсә ача. Биредә хәзер Ульяновск өлкәсендә яшәүчеләр генә түгел, Идел буе төбәкләреннән дә килеп укучылар байтак. Бар школьниклар тоже безнең студентлар келгәндә укый, кунак полностью. Ягъни мәктәптә укыйлар, университетларда яки колледжларда кайталар, укыйлар, монда уже дини гыйлемне алалар. Кыска гына вакыт аралыгында берничә җирдә булганнан соң ифтарга килүче кунаклар Волга спорт арена боз сараена килде. Биредә Идел буе татар эшмәкәрләренең съезды башланды. Эшмәкәрләрнең булай җыелуы үзе бер күптән күренеш. Чөнки татарның яшәешендә ике кристаллашу ноктасы бар. Берсе дин булса, икенчесе татар эшмәкәрләре. Ул революция кадәр дә шулай булган безнең милләтебездә, бүгенге көндә дә менә без ифтарга җыелубыз һәм Сембер клубының 20 еллыгына җыелубыз менә шушы ике кристаллашу ноктасын күрсәтә. Дөрестән дә Ульяновск татарлары бик күп кызыклы һәм милләт өчен файдалы байтак башлангычка нигез салган. Татарның монда эзе бар. Чөнки күпме еллар элек мондалар оештырылып, мәхәлләләр белән, бөтен нәрсәләр белән милләт буе төп милләт булып яшәгәннәр һәм алар белән бүтән милләтләрдә һәм властьта һәр вакытта килешеп, уртак булып эшне алып барганнар. Ульяновск өлкәсе безгә ул чынлап та арада ярак булса да күңелдә бик якын. Шуңа күрә безнең инде аерым әйтәсе килә, монда күп кенә әйттеләр, безнең татар дөньясы бөтен татар конгрессына аерым рәхмәтләр әйтәсе килә барыбыз исемнән. Ульяновскидагы сыман Удмуртиядә дә күптән түгел генә татар эшмәкәрләр клубы оешкан. 2 месяца назад собрали порядка 100 человек предпринимателей на нашей площадке, пригласили, никто не отказался, всем было интересно, про что это, что мы собираемся делать. Выбрали актив, который будет работать как совет предпринимателей. Менә бу кадрларны без сарай аренасында төшердек. Тагын берничә минуттан биредә өлкә губернаторы Алексей Русский катнашында ифтар мәҗлесе башланачак. 4000 кеше бер үк вакытта, бер үк җирдә намазга баса. Бу форматта бездә булганы юк әле. Без әле менә сездән тәҗрибә алып китәбез иншалла. Карап бик сакландык, Ульяновск татарлары икән, бер башка бездән истә тора икән. Ифтарлар һәр көндә узып баралар. Һәр бер мәчеттәге религиозный общественный организациялар беркен сайлылар да, графикка куялар да и общий аштыралар. Чил это без инде 1000 ярым кеше хатын җыела бит шундый обществоларда. Ульяновскида беренче шундый күмәк ифтар моннан 12 ел узган иде. Биләр мәдрәсәсендә утырдык. Шәкертләрне ашаттык, детдомнардан, инвалидлар йортыннан әбиләрне, бабайларны китереп, шәкертләрне сыйлап, беренче ифтарыбыз шунда мәдрәсә Биләрдә узды. Аннары берничә ел без төрле кафеларда, ашханаларда уздырдык. Боз сараенда мондый ифтар быел 4нче тапкыр уза. Аллаһ Тәгалә көч-куәт бирә, чөнки качан яшкән идек, чакырган идек. Беренче көннән китте булышу, китте садакалар. Бүгенге вакытта
1,8 млн артык садака җыелган. Бөтен нәрсә кирәк иде, бөтенебез бар. Әлхәмдүлилләh. Өлкә мөфтияте әлеге зур ифтарны әзерләгәндә һәр районнан да делегатлар килүендә оештырган. Сер түгел, бу эштә өлкә хөкүмәте һәм губернатор аппараты да зур булышлык күрсәткән. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.